Хәерле көн, балалар! Музыка шөгыльләрен дәвам итәбез. Без сезнең белән бик күп уен кораллары белән таныштык инде. Сез әйтәсездер инде, уйнар өчен минем өйдә уен коралларым юк шул дип. Борчылмагыз. Бүген мин сезгә бер сер ачам. Күңелле итеп уйнар өчен безгә уен кораллары кирәк түгел. Безнең куллар, аяклар, бармаклар, күкрәк һәм башка тән өлешләре бар. Кул чабып карагыз әле, балалар. Ә хәзер аякларыгызны тыпырдатып карагыз. Бармакларыгызны шартлатып карагыз. Чыгамы тавыш? Әйе, шәп! Без үзебез дә бер зур оркестр була алабыз. Сезнең дә шулай уйнысыгыз киләме, балалар? Әйдәгез уйнап карыйк. Башта без хәрәкәтләрне шигырьгә салып карыйк. Кулларны әзерләдек. Кул чабабыз. Шәп, шәп, шәптики. Кул чап әле, киштики. Яхшы. Тыпырдыйбыз. Кәҗә, кәҗә, мәкәҗә, тыпырдап ал син, әйдә. Бармакларны шартлатып карыйбыз. Кояшчык, болыткач, без уйныйбыз җылыткач. Ә хәзер күкрәккә һәм аякларга бәреп карыйбыз. Яңгыр яу, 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 иләктән, чиләктән. Яхшы, булдырдыгыз. Ә хәзер уен. Әйдә, кабатла. Мин сезгә беренче өлешен күрсәтәм, ә сез икенче өлешенә кабатлыйсыз. Хәзер сез. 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 İkinci kol. Siz. Рәсемнәргә карагыз әле. Нәрсә күрәсез, балалар? Кул чабу, бармак шартлату, тезләргә сугу һәм тыпырдау. Киттек. Әзерләндек. Икенче рәсемгә карыйбыз, балалар. Балалар, игътибарлы булыгыз. Бу рәсем катлаулырак.
Булдырдыгыз, әфәрин. Ә хәзер гадәттәгечә әкият. Дуслар. Бер урманда яшәгән булганды бер куян. Ул бик уйнарга ярата торган булган. Аның дуслары да булган. Агачтан агачка сикереп йөри торган тиен, яфрак арасына качып йөри торган керпе, һәм тук-тук, тукыран, тукылдатып утырам дип җырлый торган тукран. Көннән бер көнне дуслар очрашып, җәйне ничек үткәргәнен бер-берсенә сөйли башлаганнар. Куян әйткән: "Мин бүкәнгә менеп, барабанга бәргән кебек уйнарга өйрәндем" ди. Керпе ничек итеп йөгерә-йөгерә, яфрак астына качып йөргәнен сөйләде. Тиен шикләвек җыярга өйрәнгәнен белдерде. Ә тукран агачка я кызу гына, я әкрен генә тукылдатырга өйрәнгәнен сөйләде. Сөйләп бетергәч, күңелле итеп уйный башладылар. Караңгы төшкәч, өйләренә кайтып киттеләр. Балалар, сезгә бүгенге шөгыль ошадымы? Ошады дип ышанып калам. Ә хәзергә сау булыгыз.